Мин теге көмеш кыңгырауның без кичкенә вакытны укып үскән менә яшь ленинчының мин аның ниндидер бер теге дәвамчысы дип әйтсәм бик дөрес тә булмас иде. Менә шуның кебек рәхәтләнеп балалар укый торган газета дип менә беләм. Ул шушы ничә еллар буена шушындый газета булып чыгуын дәвам итә һәм ул татарның бердән-бер балалар, яшүсмерләр газетасы. Һәм менә шушы газетада мин юбилейында булгач, мин белә идем инде аның күпме авторлары бар икәнен, ничек аларның авторлар белән эшләгәнен һәм менә аның юбилейында булгач, мин шаккаттым аның ничек итеп авторлар белән эшләвенә һәм андагы авторларның теге янып торган күзләрен күргәч, ул укучыларның, ул балаларның миңа бик гаҗәп булды. Мин менә чын күңелемнән шатландым. Алар өчен без теге еш кына бит инде кайгырабыз, безнең киләчәгебез нинди була дип кайгырабыз. Безнең киләчәгебез бик өметле икән дигән шундый якты хисләр барлыкка килде. Газетаны шушылай итеп алып барган хезмәткәрләренә, баш мөхәррире Резда Гасимовага менә минем чын күңелемнән рәхмәт әйтәсем килә. Һәм мин уйлыйм, менә бөтен татар кешеләре, бөтен татар җәмәгатьчелеге бу көмеш кыңгырауга игътибар итсен иде, аны эшләүчеләргә һәм булдыра алганча, кулыннан килгәнчә аларга ярдәм итсен иде. Бу газетага язылырга кирәк, ул газетага язарга кирәк балаларга, дип әйтәм мин, авторларга. Бик кызыклы, бик уңышлы газета һәм минем фикеремчә, аның киләчәге бик өметле. Бик зур рәхмәт.